Лайыш кышчылык фабрикасы Татарстанда жетиштирилген йомырканың 80% әлеге предприятиенеке. Күн сайын 2 миллион 300 йомырка кибет киштеләренә китә. Хуҗалыкта 3 миллион 400 тауык исәпләнә, шуларның 2 миллион ярымы йомырка сала торган. Бүгенге вазгыятьтә жетиштирүне ничек саклап калырга? Катнаш азыкны Ярател Россиядән сатып алса да, аның составында чит ил катнашмалары бар. Өстәвенә күптән түгел бәясе дә арткан. Килешү киләсе 3 айга төзелгән. Шуңа хәзер җирле жетиштирүче белән эш итүне кулай күрәләр. Комбикормда битинде анда 80% зерновой часть. Значит, алар бөтенесе безнең Россиядә, Татарстанда җитештерә торган. Аның белән проблема булмас. Без яңа урожайга хәтле икмәк җыелган безнең тупланган аңа добавкаларны безгә китерәләр премиксный заводлар. Алар Россиядә тоже бик күп. Чит илләрдән кайтадыр вакциналар. Әгәр дәген проблема булса, аларның кайтуында, значит, безнең Россиядә бик күп вакцина җитештерә торган биофабрикалар. Мин уйлыйм, шулар безгә вакцина ясарлар дип. Голландия һәм Германия вакцинасына алмашка Владимир өлкәсе һәм Ставрополь краенда җитештерелгәне булачак. Тавыклары да Россиянеке. Ел саен 2 миллион ярым кышны Рязань өлкәсеннән алып кайталар. Соңгы айларда йомырканың үз кыйммәте 20-30% артса, кыш ите уртача 10% күтәрелгән. Җитештерүче моны биокатнашмаларга бәя үзгәрү белән бәйли. По себестоимости, конечно, рост наблюдается, но... Йомырканың үз кыйммәте артуын, әмма күпкә түгел, киләчәктә доллар бәясе тотрыкланыр дип өметләнәбез. Шулай ук җирле тәэмин итүчеләр белән эшне җайга салырга уйлыйбыз. Димәк, ел башында булган бәяне дә кире кайтарып булыр дигән өмет бар. Бүген Лайыш кышчылык фабрикасында 430 кеше эшли, уртача хезмәт хакы 45 мең сум. Наталья Князева 4 ел буе продукцияны капларга тутыручы булып эшли. Нет, у нас ничего не поменялось. Юк, бездә берни үзгәрмәде. Эш күләме артты да әле, әмма без эш булганга шатланабыз гына. Уралдан алып көн батыш шикләргә кадәр безнең Татарстан йомыркасын Россиянең һәр төбәгендә көтүп алалар. Моңарчаны чит илгә җибәрмәгәннәр. Шуңа күрә кая илтәсе дигән борчу юк ди җитештерүчеләр. Ярател кышчылык фабрикасы дәүләт ярдәменнән дә файдалана. Предприятие ташламалы кредит алган. Булган проблемаларны район җитәкчелеге дә хәл итәргә булыша. Бу төп компанияларның берсе безнең районда. Аларның яхшы эшләве безнең өчен мөһим булса, ул инде республика эчендә бик мөһим. Узган ел Ярател 812 миллион йомырка 1000 тонна ярым кыш ите җитештерә. Авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә калдырмый алар. Кулланучыларга продукцияне авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан киңәш ителгән бәядән саталар. Лайыш районыннан Алия Хәйретдинова, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы.